Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназия ел сайын укытучылар һәм укучыларның Туфан Миңнуллин исемендәге республика конференциясын үткәрә. Фәнни гамәли чара татар әдәбиятын, мәдәниятен, сәнгатен һәм Туфан Миңнуллинның иҗади мирасын өйрәнү, алар аша яшь буында милли үзаң тәрбияләү максатыннан оештырыла. Конференциянең быелгысы катнашучылар күңеленә ничек итеп кирип калды? Туфан мәктәбе дип йөртелгән гимназия укучылары сынатмадымы? 8-нче тапкыр уздырылган конференциядан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Зал тулы халык, Туфан абый тарафдарлары, бирегә аның иҗатын, мирасын хөрмәт итеп килгән укучылар, укытучылар, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре җыелган. Рухыбызда туган тел син. Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназия Туфан Миңнуллинга багышланган конференцияне Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, Фән һәм милли мәсьәләләр комитеты, шулай ук Мәгариф һәм Фән министрлыгы белән берлектә үткәрә. Туфан Миңнуллин безгә шул кадәр күп кырлы мирас калдырган. Аны кайсы гына секцияга алсак та, аның әсәрләрен өйрәнергә, куярга, анализларга һәм аның буенча эшләргә мөмкин. Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова фикеренчә, әлеге конференция көтеп алган мәгънәви һәм тәрбияви чара. Менә Туфан абыйның сүрәте экраннан безгә карап тора. Оның башында түбәтәй. Изүләре ябулы. Һәм ул безгә серле генә карап, сез ничек килдегез икән дип безгә карап тора, безне сыный кебек. Миңа нәкъ шулай тоелды инде ул. Менә без инде моннан соңгы вакытларда да үзебездә хәлебезне дә бизәп, үзебезнең киемнәребезгә төреп, телебезне дә, тел ачкычларны да шарлап, матур итеп җыелырга насип булсын. Ел сайын сәхнә түренә Туфан абыйның иң якыннары, хатыны Нәҗибә Ихсанова һәм кызы Әлфия Миңнуллина күтәрелеп, хәер Фатиха бирә иде. Алар булмагач, быелгы конференцияның ачу өлешен күпме генә тантаналы итәргә тырышсалар да, моңсу булды. Искә алуыбыз рухларына дога булып ирешсен дип искәртте чыгыш ясаучылар. Гимназиягә 2012 елда кирдем һәм Туфан абыйны күрдем. Ул безнең сыйныфны үзе алды. Мин моңа бик бәхетлемен, чөнки безнең гимназиядә һәрвакыт Туфан абый дип яши, безнең музейлар да ачык. Әлбәттә, без инде 11 ел дәвамында Туфан абыйның төрле әсәрләрен узабыз, һәр ел музейларына төшәбез. Җәмгыять һәм халык проблемаларына һәр чак игътибарлы булуын Туфан Миңнуллин матбугатта кызыл тышлы дәфтәр һәм утырып уйлар уйладым сәхифәләре аша җиткерә иде. Шуңа да ел сайын конференциянең бер номинациясе журналистикага багышлана. Туфанга бит инде ошынлап та Валенскар Камаллар, Тинчуриннар белән рәттән куерлык безнең заманыбызның классигына әйләнде драматургиядә, ләкин журналистика һәм публицистика өлкәсендә аның бик куәтле, көчле якларына без монда журналистика секциясын бик актив итеп алып бармыйбыз һәм бик кызыклы безгә елдан-ел эшләр килә. Конференцияда катнашучы укучылар яшь айырмасы төрле булуын исәпкә алып, 3 төркемгә бүленеп чыгыш ясады. Безнең сүз дип аталган балалар матбугаты номинациясендә кызлар иле газетасына иң зур бәя бирелде. Бүгенге көндә балаларның кызыксынучан булуларын күрдем. Чөнки журналист булыр өчен кызыксынучан кеше булырга кирәк. Кешеләр белән аралашырга яратканлыгы күренә, чөнки аларның язылган әңгәмәләре, интервью дип әлеге вакытта алар аңламаса да интервьюлары, бары мәкаләләре, портрет мәкаләләре моның өчен моны дәлилләп торды. Халыкара театр көненә туры китереп үткәрелү дә юкка түгел. Драматургия, ягъни сәхнәләштерү өлкәсендә дә мәктәп укучылары сынатмый. Матурлыкка, сәнгатькә омтылган кешенең күңеле чиста саф була. Һәм инде ул киләчәктә дә менә шу укытучылар биргән драм түгәрәктә алган ниндер белемнәрен киләчәктә кулланырлар дигән өмет бар. Казан мәктәпләре арасында жюри комиссиясен беренче театр спектаклен сәхнәләштереп, кызлар гимназиясе укучылары гаҗәпкә калдырды. Безне укыта хәзер Алмаз Сабирҗанов, Камалның актеры. Безгә килеп инде без 4нче ел менә шулай уйныйбыз, төрле спектакльләр куябыз.
Район мәктәпләре арасында Туфан абый якташлары беренче булды. Ел сайын ук булмаса да без монда еш киләбез, бик яратып киләбез. Мондагы оештыручыларга башта зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм белән төрле секцияләрдә эшләдек, номинацияләрдә узган елда шулай ук фәнни эш буенча җиңүче булган иде укучыбыз. Быел исә инде без менә шушы театр коллективы белән Конференцияның йомгаклау өлешендә һәр яшь төркеме буенча иң яхшы фәнни һәм иҗади эш авторларына диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.